Ankara'da 14 saat isenmisiz, muhterem tыңлаучылар. Bugün 2025 yılının 13 Mart Panjshanba kuni. Siz to'g'ridan to'g'ri efirda Türkiye Ovozi Radiosu'nun tatar tilindagi topshiruvlarini tinglaysiz. Topshiruvimizning bugungi chiqarilishida so'nggi xabarlardan so'ng Türkiye'nin tashqi siyosati programmasini ham tatarlarning Türkiye'ga muhojirligi yozmasini taqdim etamiz. Topshiruvimizni Qur'oni Karimning Ahzab surasining 40-ni olib 48-ga qadargi oyatlar bilan boshlaymiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله ربنا الأعلى Rahman ve Rahim bo'lgan Allah ismi bilan. Muhammad sizning orag'izdagi birgina erning de otasi tugul. Ul faqat Allohning rasuli ham payg'ambarlarning so'nggisidir. Allah her narsani asılından mürüktüre. Ey imanlı xalq,
Аллаһны һәр вакыт искә алыгыз һәм аны иртә кич мактап тәсбих тартыгыз. Сезне караңгылыктан, наданлыктан, динсезлектән чыгармак өчен рәхмәтен күндергән улдыр. Фәрештәләрне дә ул шушы эшкә күндерә. Аллаһ мөэминнәргә шиксез мәрхәмәтле. Аллаһ белән кавышкан көнне аларга өндәшү сәлам сүзе булыр. Аллаһ алар өчен бик тә мәртәбәле бүләкләр хәзерләде. Әй пәйгамбәр, без сине чыннан да шаһид, сөенче алучы ва кисәтүче буларак күндердек. Аллаһның фатихасы илә тугры юлга чакыручы, нур чәчүче бер кандил сыйфатында күндердек. Мусульманнардан сөенче ал, алар Аллаһның бөек сәгадәтенә ирешәчәкләр. Кафирләргә, мунафикларга баш име, аларның кысуларына диккат итмә, түз, Аллаһка инан. Иманыңа тоян. Химаячы буларак та, тояныч буларак та Аллаһ җитәр. Мөхтәрәм, сез Коръән Кәримнең Ахсаб сүрәсенең 40-нчы алып 48-нчегә кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Израиль армиясе командиры Газзадагы сугышның авыр нәтиҗәләре булуын кабул итте. Израиль гомум штаб башлыгы Газзада зур югалтуларга дучар булуларын, әмма бу югалтуларның андагы бөтен Израиль тоткыннарын азат итү өчен җитәрлек булмавын әйтте. Израиль тоткыннарын азат итү Израиль үтерешенең төп максатларыннан берсе иде. Гомум штаб башлыгы Эйәл Замир катлаулы һәм авыр дип бәяләгән сугышның һаман дәвам итүен әйтте. Замир Израильнең сугыш максатларының үзгәрмәвен дә ассызыклады. Сүриянең вакытлыча илбашы Әхмәд Әш-Шара илнең иминлек һәм сәяси сәясәтләрен координациялау максатында Милли иминлек шурасы булдыру турында карарнамә чыгарды. Тышкы эшләр, саклану һәм эчке эшләр министрларыннан тыш, гомум күзләү директоры да булачак шураны Әл-Шара җитәкләячәк. Шурада шулай ук вакытлыча илбашы тарафыннан белеме һәм тәҗрибәсе исәпкә алып билгеләнгән киңәшчеләр һәм техник әгъзалар да булачак. Украина Русия гаскәрләренең тиз алга баруына каршы үз гаскәрләрен чигендерә башлаганда, Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Русия армиясының Курск төбәген тулысынча коткару алдында торуына өмет белдерде. Украина август айында башлаткан кискен каршы һөҗүмнән соң бу төбәккә беренче тапкыр барган Путин униформа киеп, армиянең соңгы уңышларын мактады һәм гаскәрләрне рухландырды. Русия гомум штаб башлыгы Валерий Герасимов Путинга соңгы 5 көн эчендә чик буенда 24 торак пунктының кире алынуын җиткерде. Төркия илбаш идарәсенең саклану сәнәгате башлыгы Халук Гөлгün Төркиянең җирле проекты һәм эшләнмәсе булган кимәгә каршы ракетасы Атмаҗаның беренче су астында ату сынавының уңышлы тәмамлануын белдерде. Атмаҗа зур тизлектәге сугыш кимәләрендә, фрегатларда һәм корветларда кулланылачак. Атмаҗа уңышлы ату тесты белән су асты кимәләреннән тәмәкләрне бәрү сәләтен раслады. Ангола Демократик Конго Җумһурияте белән М-23 гыйсанчылары арасындагы сөйләшүләрнең 18 мартта Луандада башланачагын белдерде. Ангола арадашчылыгында алып барылган элекке тынычлык сөйләшүләре Конго армиясе белән М-23 гыйсанчылары арасындагы бәрелешләрне туктата алмады. Бу бәрелешләр Конго Демократик Җумһуриятенең төрле кораллы төркемнәр арасындагы каршылыклар аркасында бүлгәләнгән тотырыксыз төбәгендә барды. Ангола сишәмбе көнне ике якның да кабат сөйләшү өстәленә утырырга ризалашуын белдерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Лондонда узган Украина темалы җыелыш хакында язмасын тәкъдим итәбез. Лондонда Бөек Британия рәислегендә үткәрелгән Украинага багышланган җыелыш халыкара дипломатияның иң мөһим платформаларыннан берсе булды. Бу очрашуда Төркиядән тышкы эшләр министры Хакан Фидан катнашты.
Җыелыш Украина проблемасы белән бәйле бәхәсләр, кабул ителгән уртак карарлар һәм киләчәккә стратегиялар билгеләү җәһәтеннән зур әһәмияткә ия иде. Украина соңгы елларда күзәтелгән геосәяси тәрәккыятләр, сугыш китереп чыгарган гуманитар һәм сәяси нәтиҗәләр һәм төбәктәге көч баланслары яңадан билгеләнү аркасында халыкара аренада көчле бәхәсләргә сәбәп була. Лондондагы җыелыш Украинадагы хәзерге вазгыятьне бәяләү, чишелеш юллары эзләү һәм бу процессның төбәк тотырлыгына ничек тәэсир итә алачагын тикшерү максатында оештырылды. Җыелышның төп максатлары арасында конфликтны чишүгә юнәлтелгән дипломатик тырышлыкларны яклау, гуманитар ярдәмнәрне арттыру һәм региональ хезмәттәшлекне ныгыту бар иде. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның җыелышта катнашуы Төркиянең бу мәсьәләдә актив роль уйнавын күрсәтә. Фидан җыелышта Төркия тышкы сәясәтенең өстенлекле юнәлешләрен һәм Украина кризисына кагылышлы чишелеш тәкъдимнәрен халыкара җәмәгатьчелеккә җиткерү форсатына ия булды. Ул үз чыгышында Төркиянең Украинадагы гуманитар вазгыять һәм иминлек мәсьәләләре белән бәйле бәяләүләрен уртаклашты. Шул ук вакытта дипломатик каналлар аша барышның тотырлыкка ирешү өчен алып барылган эшчәнлекләрнең әһәмиятенә басым ясады. Төркия географик урны һәм региональ стратегик максатлары тәэсирендә Украина кризисында битараф калмады, ә киресенчә чишелешкә юнәлгән сәясәтләр алып барды. Төркия рәсмиләре конфликт тудырган гуманитар авырлыкларны киметү һәм төбәктә тотырлыклык тәэмин итү өчен халыкара җәмәгатьчелек белән хезмәттәшлек итә. Бу кысада Украинага гуманитар ярдәм проектларын яклау, качаклар кризисына кагылышлы сәясәтләр булдыру һәм хәрби киеренкелекне киметү өчен дипломатик тырышлыклар дәвам итә. Җыелыш вакытында Төркиянең Украина кризисына кагылышлы бәяләүләре каралды. Төркия хөкүмәте тарафсыз һәм диалогка нигезләнгән тотыш күрсәтеп, низакның тыныч юллар белән чишелүен яклап, шул ук вакытта халыкара хокукның һәм мөстәкыйль дәүләтләрнең хокукларын саклау кирәклеген ассызыклады. Җыелышның Бөек Британия рәислегендә үткәрелүе дә аерым әһәмияткә ия. Бөек Британия тарих буе халыкара дипломатия һәм иминлек мәсьәләләрендә актив роль уйнаучы илләрдән берсе булды. Бу кысада җыелыш илнең дипломатик традициясе һәм тәҗрибәсе белән берләшеп, бәхәсләрне тагын да нәтиҗәлерәк итүгә өлеш кертте. Шулай ук җыелышның тагын бер мөһим ягы халыкара хезмәттәшлекне арттыру турындагы чакырулар булды. Халыкара аренада, бигрәк тә кризис вакытында дипломатик хезмәттәшлекне ныгыту һәм уртак стратегиялар булдыру зарурлыгы күзәтелә. Бу ноктада Төркиянең җыелышта катнашуы аның бу хезмәттәшлек тырышлыкларына биргән әһәмиятен ачык күрсәтә. Хакан Фиданның җыелыш вакытында җиткергән фикерләре халыкара җәмәгатьчелекнең кризисларга каршы бердәм тотыш күрсәтүе кирәклеген һәм һәр илнең җаваплылык алу кирәклеген күрсәтә. Төркия җыелыш барышында бары тик күзәтүче һәм тыңлаучы гына булып калмады, ә актив катнашып, процессның формалашуына өлеш кертте. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның белдерүләре һәм тәкъдимнәре Төркия тышкы сәясәтенең киң кырлы, чишелешкә юнәлгән һәм халыкара хезмәттәшлеккә ачык булуын кабат күрсәтте. Бу исә Төркиянең региональ гына түгел, ә глобаль кризисларда да актив роль уйный алуын күрсәтә. Айруча Украина кризисының озын мөддәтле тәэсирләре бәяләнә торган бер вакытта дипломатик каналларны нәтиҗәле куллану һәм халыкара хезмәттәшлекне арттыру зарурлыгы тагын да зур әһәмияткә ия булып тора. Хакан Фиданның җыелыш вакытында җиткергән юлламалары чишелеш юлларының диалог һәм хезмәттәшлек аша гына мөмкин булуына басым ясый. Лондонда үткәрелгән бу җыелыш халыкара аренада кризислар белән идара итүдә яңа чорның хәбәрчесе үзенчәлегендә һәм Төркиянең бу процесста уйнаячак роленең әһәмиятен арттыра. Нәтиҗәдә Украина темалы бу җыелыш кризисларны чишү юнәлешендә конкрет адымнар ясалган һәм халыкара хезмәттәшлекне ныгыткан мөһим платформа буларак бәяләнә. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның бу җыелышта катнашуы һәм аның дипломатик тәкъдимнәре Төркиянең глобаль иминлек һәм тотырлык сәясәтендә никадәр актив һәм катгый булуын күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Лондонда узган Украина темалы җыелыш хакында язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән
имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар һиҗрәтенә багышланган тапшыру дизмәбезнең бүгенге 11нче бүлегендә Муса Акъегет зады турында сүз алып барабыз. Акъегет Акъҗекитов Муса Мөхәммәтҗан угылы. Язучы, журналист, икътисадчы, галим булу белән бергә, ул татар дөньясы һәм төрки дөнья өчен мөһим бер мәгърифәтчедә. Муса Акъегет 19 гасырның 2нче яртысында 1864 елның 3 декабрендә, яңа стиль белән 15 декабрьдә Пенза губернасы Чембар шәһәрендә дөньяга килә. Аның бабасы Алтынбай Акъегетов Чамбар иясе Мачали авылында крестьян гаиләсеннән була. 1807-1812 еллардагы Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен прапорчы һәм дворянлык дәрәҗәсенә ирешә. Муса уку яшенә җиткәч, гыйлем алу өчен аны һәм бер туганы Хәсәнне атасының туган авылы Мачалига җибәрәләр. Мачали авылында башлангыч дини белем алганнан соң Чамбарга алып кайталар һәм 4 сыйныфлы рус мәктәбенә бирәләр. Бу яктан ул 1917 елдан соң Кытайга күчкән татар мөхаҗирләре белән охшаш белем ала. Чөнки Кытайдагы татар мөхаҗирләренең балалары да башлангыч белемне татар мәктәбендә, аннан соң исә урыс гимназиясендә алалар. Шунында әйдәп китү урынны Кытайдагы татар мөхаҗирләренең күбесе Пенза губернасыннан була. 1878 елның 14 августында Муса Пензага килеп беренче гимназияга укырга керә. Ул анда француз телендә үзләштерә. 1884 елда гимназияны бары яхшы билгеләренә тәмамлый һәм югары мәктәпкә керү теләге белән Мәскәү университетына үтенеч бирә, ләкин татар булганга күрә кабул ителми. Россия империясының бу сәясәте, ягъни рус булмаган халыкларның югары белем алуларына ирек бирмәве тарихи чанакларда билгеле бер факт. 1884 елда гимназияны тәмамлагач, ул югары белем алу мөмкинчелеге бирелмәгәч, туган ягында мөгаллимлек итә башлый. 1886 елда Кырымга күчеп, төрки дөньяда гафләт йокысыннан уятучы, Рәсәй мусульманнары арасында уяныш, мәгърифәтчелек, җәдитчелек хәрәкәтенең башлап җибәрүчләреннән булган Исмәгыйль Гаспралы тарафыннан чыгарылган Тәрҗеман газетына эшкә урнаша. Кырымда Тәрҗеман газетында 2 ел эшләгәннән соң 1888 елда Акъегет зады Төркиягә күчеп китә. 1888-1891 елларда ул дәүләт оешмалары өчен югары белемле хезмәткәрләр әзерли торган Мөлкия мәктәбендә укый. Шуны да әйтеп китү кирәк. Әлеге уку йортында Муса Акъегеттән соң 1892-1896 елларда мәшһүр мәгърифәтче Фатих Кәриме дә белем ала. Мәктәпне тәмамлагач, Муса Акъегет Истанбулда җирләшеп кала. Башта Истанбулдагы югары хәрби мәктәптә һәм хәрби академиядә урыс теле һәм икътисад фәнен укыта. Ул 1892-1916 еллар арасында Истанбулда һәм Төркиянең төрле шәһәрләрендә, төрле өлкәләрдә хезмәт куя. Ван, Измир, Халеп, Чапакчур, Хумус кебек җирлекләрдә яшәп ала. 1916 елда авыру сәбәпле Истанбулга әйләнеп кайта. Муса Акъегет шуннан башлап гомеренең ахырына кадәр Истанбулда яши.
Ул 1910 елларда Казаннан сатып алынган мәшһүр türkolog Николай Катановның китапханасын тәртипкә салу, каталогын әзерләү кебек эшләрне дә алып бара. Ул 1923 елда Сөләймания китапханасының мөдире буларак билгеләнә. Ләкин шул ук елның 23 сентябрендә вафат була. Кабре Истанбул шәһәренең Чәңгәл көй зиратында. Муса Ак егетнең иҗатына килгәндә, ул татар әдәбияты тарихында беренче роман мәгърифәтчелек реализмы юнәлешендә 1886 елда язылган Хисамиддин Мелла китабы авторы буларак билгеле. Язучы анда үз заманының татар тормышына кагылышлы күп мәсьәләләрне күтәрә. Яңалыкка, белемгә омтылучы яшь геройлар аша милләтнең киләчәк язмышы турында кайгырды. Роман укучылар арасында зур уңыш казана. Төрек теленә дә тәрҗемә ителә. Аны Гаримҗан Ибраһимов татар реализмы әдәбиятының атасы дип бәяли. Рәсәйдә, Русиядә тарихка беренче татар роман авторы буларак кирип калган Ак егет Төркиягә күчкәч тә үзенең мәгърифәтчелек өлкәсендәге эшчәнлеген дәвам итә. 1908 елда ул Метин исемле газет чыгара. Соңрак исә башка 2 редактор, 2 мөхәррир белән берләшеп 3 газета исемле газет чыгаруга да өлеш кертә. Шулай ук аның Авропа мәдәнияте, икътисад белән бәйле әсәрләре дә Төркия өчен мөһим хезмәтләр булып тора. Ак егетнең хезмәтләре турында Төркиядә бүгенгесе көндә дә мәкаләләр язылып тора. Муса Ак егет гомерен чит илдә үткәрсә дә, үз милләттәшләре белән элемтәсен өзми. 20нче гасыр башында Истанбулда уку нияте белән барган Муса бигигә ул гарәп уку йортларында илаһият өлкәсендә укырга киңәш итә. Димәк, Муса бигенең шундый улы дин галиме булуында аңа юл күрсәтүче, киңәш бирүче Ак егетнең дә өлеше бар дип әйтергә мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру безнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша Вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.